Хөрмәтле хөкемдар. Уважаемый судья. 11 октябрьдә миңа карата 11 октября в отношении Набиуллина. Вахитов районы мәхкәмәсе тарафыннан Вахитовским районным судом миңа карата 25 мең штраф җәза бирелде. Привлечен к административной ответственности в виде взыскания 25 тысяч рублей. Мин моның белән катгый рәвештә риза түгел. С этим решением постановлением я не согласен. Чөнки ул карар административ хокукның барлык поскольку административная ответственность барлык бөтен яклы өйрәнмәгәнлектән килеп чыккан. Административное дело не рассмотрено в полном объеме. Беренчедән, бернинди урам чарасы, җәмгыяви урам чарасы 17 сентябрьдә мин оештырмадым. Поскольку никаких пикетов я не проводил. 54 федераль канунның 54 закон. 4 маддәсендә 4 части. Җәмгыяви урам чарасының оештыру мәсьәләләренә түбәндәге әйберләр кертелә. Пикеты включают следующие части. Беренче. Первое. Мөмкин булган һәм дә катнашырга мөмкин булган кешеләрне алдан ук алдан ук хәбәр итү. Ответственным людям заранее, заблаговременно предупреждать. Юк, сез дөрес тәрҗемә. Предусмотрено. Предусмотрено предупреждать. Шулай ук алдан ук агитация алып бару.